таныш булыйк. Мин Азат, шепшен татар малайы, ырунанам, халкыбызның бар бит биек Тукайы. Бик күп шигырьләр язган ул, әкиятнең юк исәбе. Һәрберсе гыйбрәтле аның, чын тәрбия мәктәбе. Кеше җырын сөйләп безнең, йоклата бел әниен, һәссыз фалысымы, изрәп китеп йоклыймын. Туган теле җырлап тора, аннан матур шигырь таба алмам. Үз телеңне, бөек Тукай телен, онда күрмә, балам, багалмам. Кеше әйберенә рөхсәтсез тимә ди су анасы. Шүрәленең кулын былтыр кыскан, бик кызганам анысын. Карлыгачны күр, балам, балчыктан оя ясый. Син дә шундый тырыш бул, ялкауның тормыш бармый. Дөрес, әнием, син хаклы, кирәк иренеп тормаска, апайны да бит малай, инде ялкауламаска. Әйе, улым, Тукай шигырьләрендә күпме сабак, нәсихәт. Һәр татар баласы үссә, аларны әгәр тыңлап, күңелләре ямьсез булмас. Яшәр фәкать матурлык.